15 сентябрьдән Азнакайда авыл хуҗалыгы ярминкәләре башланып китте. Бу чара шәһәрнең Шифа сәүдә үзәге каршындагы мәйданда, шулай ук Актүбә бистәсендә базар каршында иртәнге сәгать 9-дан һәр шимбәдә уздырылачак. Чарада район башлыгы Марсель Шайдуллин, авыл хуҗалыгы җитәкчеләре, Азнакай халкы катнашты. Биредә шәхси эшмәкәрләр һәм хуҗалыклар үзендә җитештергән продукцияны тәкъдим итте. Халык ярминкәләргә йөрергә ярата, чөнки биредә экологик яктан чиста, түбән бәягә үзеңә кирәкле продукцияны сайлап алу мөмкинлеге бар. Бүгенге ярминкәдә дә ит, сөт, ярма, он, яшелчә, бөртекле культуралар, бал һәм башка авыл хуҗалыгы продукцияләре сатылды. Район башлыгы Марсель Шайдуллин барлык халыкны шушы матур бәйрәм белән котлады. Авыл хезмәтчәннәренең тырышлыгын билгеләп узды. Безнең районыбызда, шәһәребездә бүгенге көндән Азнакайда, Актүбәдә һәр шимбә көнне без инде ярмаркалар оештыра башлыйбыз. Моңа күрә килегез. Менә монда бик күп продукция иде. Иртәнге 7-дән, 8-дән зерно да күбие, ит тә күбие, яшелчә дә бик күбие. Менә барысында алып бетергәннәр, үзебезнең авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәренә, җитәкчеләргә, фермерларга, шәхси хуҗалыкларга барысына да бик зур рәхмәт әйтик әле. Алар инде тырышып килгәннәр, оешып. Бик зур рәхмәт. Шулай бергәләп шушы ярмаркаларны оештырырга, хөрмәтле Рамил Алимаш, хөрмәтле җитәкчеләр, монда инде бәрәңге дә кирәк, суган да кирәк, ит тә кирәк, будай да, арпа да кирәк. Рәмис, үзебезнең фермерларның җитәкчесе, нинди продукция халыкка кирәк, монда аның бәясе дә юнәрәк бит инде. Күрәмез, без инде шуны оештырырга тиеш. Бергәләп сезнең белән бәрәңгесен дә алып кайтырга кирәк, ана суганга ничек чират торалар, тишер, чөгендер кирәк. Ярминкәдә катнашучылар тәмле бутка, коймак, кайнар чәй белән сыйландылар. Мәдәният йорты артистлары башкаруындагы дәртле җырлар бүгенге көнгә тагын да ямь өстәде. Яши бәхет, шатлыкларга төренеп, көннәр барсын бер-берсенә.